Мөхәммәд Мәгдиев, торналар төшкән җирдә, укый Розалия Закиева. Зәкәрҗан сугыштан 1945 елның августында кайтты. Тегеләй булай гына түгел, бер орден, 4 медальны бик яхшы офицерский френчка тагып, билне яссы 2 электромәле кайыш белән буып, ул кайышны портупея белән күтәртеп, бик яхшы хром итекләр, кызыл кантлы зәңгәр галифилар, союзниклар армиясе офицерларына кия торган яшькелт сыры кыйммәтле шинельләр киеп кайтты. Әнисе аның өчен каклаган узган елгы каз түшкәсен турап, аш пешерде, табада итле бәрәңге кыздырды. Каклаган каз янына Зәкәрҗан солдат флягысын яткырып куйды. Туган тумаша гел аның авызына гына карап утырды. Гел фронт хәлләрен сөйләттеләр. Орденны ни өчен бирүләре турында сөйләгәндә Зәкәрҗан кызып китте. Һәм хикәянең иң кульминацион ноктасында калай кружка төбендәге спиртны су кушмый гына йотты да, кул аркасы белән иреннәрен сөртеп, кинәт кенә урыныннан торды. Торды һәм «Вперед, Зәкәрҗан!» дип кычкырды. Кычкырды һәм ике якка ачылмалы 4 тәрәзәне рамыни белән бәреп, үзенең таза гәүдәсен бакчага ыргытты. Сугыш күрмәгән халык сугышның нинди хәтәр икәнен шунда гына аңлады. Икенче көнне Зәкәрҗан клубта күренде. Абысыннан алданрак кайткан сеңлесе Зөлхәбирә аның турында булай диде: «Бардым, кердем, карадым як-якка. Эй, тәтә җанам, безнең абыйдан да матур кеше юк». Берастан алгач Зөлхәбирә булай дип тә куйды: «Эй, тәтә җаным, җегетләр арасында абый матур, кызлар арасында мин». Бер вакыт Зәкәрҗан Казанга барганда мотоциклының бишегенә мине дә утыртты. Эссе көн иде. Арча ашханәсенә туктадык. Кердек. Зәкәрҗан иләмсез кара күзлекләрен һәм иләмсез кара перчаткаларын гына салды да, куеныннан китап зурлыгы бумажник чыгарып, тастымал кадәр йөзлекне буфетчицага сузды. «Ике шиша лимонад», диде ул, читкә караган килешкене. Йөзлектән бирелгән сдачаны санамыйча гына кире куенына тыкты. Шулай Казанга килеп җиткәнче ул берничә ашханәгә, авыл кибетләренә кереп, йөзлекләр ваклады. Кайда 2 стакан квас, кайда компот эчтек. Минем фәкыйрь берлекләрне чыгарырга ул бөтенләй мөмкинлек бирмәде. Кешене кесәсеннән нинди акча чыгаруына карап бәялиләр, диде ул миңа. Син бер вакытта да эре акчаны саклап йөртмә. Ул һәр вакыт күренергә тиеш. Мин бит аны теләсә кайсы кибеттә яңадан эреләндерәм. Кибетчеләр бик теләп эшлиләр аны, чөнки көне буе акча ваклауларын үтенеп үзәкләренә үтәләр. Ә мин на тебе эреләндерәм. Шәп йөрүнең кайбер атрибутларын ул миңа әнә шул сәяхәттә сөйләде. Менә синең әле игәш вакытың. Синең әле барысы да алда. Җегет кешегә әйбәт яшәргә, яхшы йөрергә мөмкин. Бөтен мөмкинлекләр бар аңа. Кесәңдә акча булу җегетлекнең бер показателе. Аннан кызлар мәсьәләсе. Мин үзем байтак күрдем бу өлкәдә, әмма шуны әйтә алам. Минем өчен елап йөргән кызлар күп булды. Но да ләкин рәнҗеп елаучылар булмады.
Жігіт кеше шундай булырга тиеш. Урамнан барасың, қаршыңа келген қыз аяқларын саташтырып сүртіне. Біз сүртіндірдік енді. Хәзір олая барабыз. Менә син юк кына нәрсәгә гаҗәпләнгәнсең. Имеш эш төстә хром пәлтә алырга акча каян. Имеш эш пәлтә бер юлы нәрсәгә. Мин сиңа әйтә алам. Минем пәлтә эшәү түгел. Берәү генә иде. Һәм мин аны 2 ай кигәч Казанга барып, химчисткада буятып ала идем. Бер баруыңда күзеңнең явын алырлык итеп карага буятам. Икенчесендә кызылга, сарыга да буяттым әле бер тапкыр. Халыкка нәрсәңә? О химчистка белән эш итми, әсили бирә. Зәкәрҗан тагын бер пәлтә алган. Без йөреп тә карадык инде. 34-35 елларда Мәскәүдә метрополитен төзүдә катнаштым мин. Колхоз җибәргән иде. Кайтам авылга. Кич гармонга жарлап узам. Беләсеңме? Нинди кушымталар бар иде безнең ул чакта. Эх, метрополитен яратам ни хәлитим. Шулай жырлап узасың, аннан эх, метро юллары ямшак иде куллары. Манасын күз атып йөргән кызыңның итүреннән жырлап узасың. Син үчти, синең күзең төшкән кыз пока сиңа отказ бирә. Но отказ бирә, синеке булып бара инде ул. Йокламый ул. Син нәрсә жырлап узарсың дип көтеп ята. Ә син шунда горды гына жырлап узасың. Кемнең ул куллары йомшак иде? Мыштыл минем Мәскәүдәге Казанны кадәр. Крепостьтә әнә шулай Суворов әйткәнчә чигенеп аласың. Ул әйткән бит, һөҗүм белән алып булмый торган крепостларны без чигенеп тә ала беләбез дигән. Но чигенә белергә кирәк. Ераккарак киткәч, тагын берне сибәсең. Эх, метро, метро, бер күрешү ни тора. Без йөреп тә карадык инде. Кызлар безне күргәч, күз карашларын аска төшереп, бер генә җөмлә әйтәләр иде. Сез миңа бик якын бер кешене хәтерләтәсез. Ә без моны аңлыйбыз. Сине ашатам дигән сүз бу. Безгә андый сүзләрне күп ишетергә туры килде. Ә без чыннан да хәтерләтә идек. Кое кого? Безнең быел әдәбият елы. Сез минем яраткан язучым Мөхәммәд Мәгъдиевнең «Торналар төшкән җирдә» исемле повестеннан тыңладыгыз. Там, где гнездятся журавли. Әсәрне сәхнә өчен әзерләде. Республикабызның Габдулла Тукай бүләге лауреаты. Республикабызның Муса Җәлил бүләге лауреаты шагыйрь Зөлфәт. Сез бик матур ихластан тыңладыгыз. Сезнең әнә шулай чын күңелдән матур итеп тыңлавыгыз шушы ылы бөек язучыларыбызны дога булып ирешсен. Эстрадабызның нәфис сүз остасы Розалия Закиева.